Selam dostlarım. Futbol için nerse gerek? Top hem iki komanda. Top bizning. Var. İki komandamızda mında. Birisi Asılqay, ikincisi Sırıqlaq. Asılqayның inisi. Qopqalarınızga basığız. Min hükümdar. Есеп 0-0. Algı. Oh! Ура, мен гол кірттім. Есеп 1-0. Әйдә, Сырыqlaq сендә бирешмә. Oh! Есеп 2-0. Ура, мен гол кірттім. Нәрсә булды Сырыqlaq? Інім, басыңды. Хәлең киттеме әллә? Мен ардым. Бар алайса минем урынга утырып тор. Мин синең урыныңа уйныйм. Ну, Асылqay, мин сиңа хәзер гол кертәм. Гол! Сырыqlaq, мин гол керттем. Сырыqlaq, ку-ку син кая? Мен мында. 1-5-ни мин гол керттем. Мен ашысым килә. Әйдә алайса, груша ашап алабыз. Груша бик файдалы һәм көч бирә. Дусларым, без тәнәфескә бүленәбез. Сау булыгыз.